Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар! Эфирда Имамнан сорыйк тапшыруы. Әгәр сез белмәсәгез, белгәннәрдән сорагыз, диелә Әл-Әнбия сүрәсенең җиденче аятендә. Ә бүген без барлык белгән һәм белмәгән сорауларны Кукмара районы имам-мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиевтан сорарбыз. Әгәр дә әле шундый сорауларыгыз бар икән, аларны хәзерге мизгелләрдә телевизор экранында күргән электрон почта адресына юллый аласыз һәм, иншаллаһ, хәзрәтләребез бәйнә-бәйнә аларга җавап кайтарыр. Ә хәзерге мизгелләрдә Рәдиф хәзрәт белән дә исәнләшеп узыйк. Безнең бүгенге кунагыбыз, Рәдиф хәзрәт, әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә галәйкүм әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәзрәтебез, бүген без ашау-эчү дигән һәрберебезгә дә якын һәм мөһим тема турында сөйләшербез, иншаллаһ. Һәм халыктан килгән беренче сорауга да акрын гына күчә торыйк. Хәзрәт, ашауга тозны күпме сипсәң дә ярыймы? Чикләүләр юкмы икән? Ярар, аузу билләһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Э, монда инде ризык хәзерләү, ризык хәстәрләү, бу сорауны күбрәк хатын-кызлар бирәдер, шулай бит, әйе, ни өчен дигәндә, чөнки кайвакыт э, тозлырак булмасмы дип борчылалар, кайвакыт тозы э, әзрәк булганмы дип борчылалар. Бер караганда, Әгәр дә тозы булмаса, тозын салып була, ләкин тозлы була икән, алып булмый. Шул ягы бар. Шуңа монда инде теге дин, шәригать кануннары кан, э, ягыннан теге ниндидер бер чикләүләр яки, мәсәлән, тозны шулай салырга кирәк, болай салырга кирәк дигән андый э, бернинди дә күрсәтмә э, күргән дә, ишеткәнем дә юк, бәлки кемдер беләдер, ләкин э, әлбәттә инде ризык ул тәмле булырга тиеш, ул ләззәтле булырга тиеш. Менә ир хакы, хатын хакын аңлатканда, Гадәттә инде ничек дип аңлатабыз, ир гаиләгә, йортка сөенеп кайтырга тиеш. Ә хатын-кыз ничек каршы алырга тиеш дигәндә, ир-ат бит инде ашказаны белән ярата, хатын-кыз колагы белән ярата, ир-ат матур сүзләр сөйли, ә хатын-кыз тәмле ризыклар пешереп каршы ала. Менә шушы моментта, әлбәттә инде, Хатын-кыз борчыла, э, ризык тәмле булды микән, тозын күбрәк салмадыммы икән, дип шулай бит, мәсәлән, ир инде, әлбәттә, ул э, утыра һәм әгәр дә мактый икән шушы ризыкны, кара, э, бәгырем анда җан кисәккәем, ничек тәмле булган, ничек яхшы шундый тәмле ризык дип, мәсәлән, тозы да бик урынлы гына булган дип, әлбәттә инде хатын-кызның шушыңа күңеле була, аның бөтен бүгенге көне теге уңышлы килеп чыга инде шушы бер ирнең, мәсәлән, мактавыннан, шушы сүзеннән. Гомумән, кунаклар килгәндә, шулай ук, мәсәлән, белмисең, кемдер күп сала, кемдер әз сала, мәҗлес әзерләгәндә, шуңа күрә тозны инде җиңелчә генә салсаң, тоз яраткан кеше үзе тозларга мөмкин, мәсәлән, әйе, кемгәдер тоз ошап бетмәскә мөмкин. Шуңа күрә хәтта теге мәзәк итеп сөйлиләр кайбер кешеләрне, Алар ашны бүлеп куйгач, кабып та карамыйча, бер кашык тозын салып куя торган булалар, шулай бит, аннары инде шуны ашый торган булалар. Теге хуҗалык заманында дип әйтик инде, хуҗалыкта, мәсәлән, бер ашханәгә кереп ашаган дәвердә кайвакыт теге ризыкны иптәшләре инде әзерләп китереп, бер кашык тозын салып, шушы кешегә китереп биргән, биргән очракта, ул килгәч яңадан үзе дә салып, мәсәлән, соңыннан егетләр шаярттыгыз бугай дип әйтүе дә, мәсәлән, бу инде күрсәтә теге кешенең тозны ярату, тозга тартылу. Шуңа күрә э, монда аермачык бер төрле э, кануннар юк. Э, тозлы булмау, тозлы булу, тозлы булмау. Ни өчен? Чөнки, мәсәлән, галимнәр хәтта әйтәләр, һәрбер ризыкның үзенә тиешле тозы бар дип. Мәсәлән, әгәр дә пешерәбез икән бәрәңге, үзенә тиешле тәме бар аның, әгәр дә тоз салмасаң да. Нинди дә булса, мәсәлән, бөртекле, әйтик инде, культуралар пешерәсең икән, карабодай булсын, мәсәлән, башканы, аның үзенә тиешле тозы бар. Фәкать ул кешегә менә тәм бирү өчен без инде тоз салабыз, тәмләткечләр салабыз һәм башкаларны кулланабыз, май белән болгатабыз һәм башкалар. Шуңа күрә монда Аллаһ Тәгалә инде хәтта Коръәндә әйтә, "Ма уриду минһум мир ризқи ва ма уриду ай ютъимун". Мин сездән бернинди ризык теләмим, мине ашатуыгызны да теләмим, ди. Инналлаһа һуар-раззак, Аллаһ Тәгалә үзе сезне ризыкландыра, ди. Бу ризыкка инде үзенә тиешле тәме бар, үзенең бер кагыйдәсе бар. Ә адәм баласы аны төрле форматта пешереп, тәмле итеп, мәсәлән, инде үзе ашау ансы бер теге гадәт, гореф дип әйтимме, мәсәлән, шуңа күрә тозның аерым бер андый кагыйдәсе бардыр дип әйтә алмыйм һәм белмим, кемдер белсә инде Рәхим итеп менә күрсәтелгән электрон адреска язсыннар, үзләренең фикерләре белән уртаклашсыннар, иншалла. Хәзрәт, төгәлләштереп тә узыйк, тагын безнең халкыбызда шундый әйтемнәр бар. Ай-һай тозны күп салгансың, гашыйк булгансың бугай. Менә бундый әйтемнәр алар дөреслеккә туры килә микән? Бу бит инде теге гыйшык дигән сүз ул нәрсә? Димәк, кеше Ләйлә белән Мәҗнүн бар бит теге Ләйләгә гашыйк булган Мәҗнүн, аның бит инде Мәҗнүн дигән ул таккан гына, аның үз исеме бар, шулай бит. Ул хәтта теге урамнан үтә торган Этләрне дә ярата торган була. Менә Ләйлә йөргән урамда йөри бит ул дип, мәсәлән, шушы урамны ярата, чөнки Ләйлә аннан үткән дип, мәсәлән. Әлбәттә, кеше теге гашыйк булып йөрү яки ниндидер хискә бирелү сәбәпле тозны күбрәк салу һәм башкалар, ул инде теге халык телендәге бер сүздер, бәлки, шулай бит. Мәсәлән, кеше гашыйк булмаса да тозны күбрәк җибәрергә мөмкин. Аннары салырга мөмкин дип әйтәбез инде. Кайвакыт менә кешедән ишетергә туры килә, Бәлки инде аны тамашачылар да шулай теге ишеткәннәре бардыр. Ашның ашы тәмлерәк булды дигән мәсәлән, ашның ашы тәмлерәк булды. Э, чөнки ите күбрәк салына, шулай бит. Аннары хатын-кызның борчылуы, э, иртә белән иртүк торуы, э, кайгыртуы, бисмилләләрен әйтеп башлау иң беренче, Аллаһ Тәгалә исемнәрен әйтеп башлау, чөнки ул аңлый, монда киләчәк намаз укучылар, монда киләчәк, мәсәлән, Коръән укучылар, монда Коръән укылачак һәм ул, әлбәттә, борчыла, үзенең борчуын сала, күңелендә булган Аллаһ Тәгаләгә үзенең мөрәҗәгатьләрен җиткерә һәм ризыкның да тәме башка килеп чыга. Әйе, ә көндәлеккә пешергәндә бәлки аның кадәр игътибары җитмидер, бәлки аның кадәр, әйтик инде, нәрсәсендер дә салып бетермәскә мөмкин. Шуңа күрә менә бу адәм баласының теге бер төрле Аллаһ Тәгаләгә карата һәм Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләп башкарган эше дип әйтик инде менә шул. Ашау тәменә кергәнбез икән, ир-атлар иң яхшы пешекчеләр, рестораннарда да иң яхшы шеф-поварлар ир-атлар була икән дигән сүз бар. Ашауны тәмлелеге җенескә карыймы? Чөнки беләбез бит инде безнең остазбикәләребез иң тәмле пешерүчеләр. Ә менә ир-атлар мәсьәләсендә бу ничек хәл ителә икән? Әйе, әйе. Аллаһ Тәгалә адәм баласын яралта, менә туганчы ук дүрт төрле әйбер яза. Менә беренчесе шушы ризыгы, һәрбер кешенең гамәлләре, гомере һәм дүртенчесе бәхетле яки бәхетсез дип. Теге ризыгы дигәндә монда тозлы ашыймы, тозсыз ашыймы, теге нинди ризык язылган башка. Гамәлләр дигәндә һәрбер кешегә Аллаһ Тәгалә ниндидер бер хәвәслек бирә. Ягъни кеше нәрсәгәдер тартым була, кешенең кулыннан нәрсәдер килә. Э, кайбер ирләр тәмле пешерә, кайбер ирләр пешерә белми. Кайбер хатын-кызлар тәмле пешерә, кайбер хатын-кызлар бар пешерә белми. Ягъни ул инде ниндидер җенескә бәйле дип әйтеп булмый монда. Э, кайвакыт әйтәләр, менә ирләр әйбәтрәк пешерә икән. Ни өчен? Чөнки Ир-ат күпчелек, мәсәлән, йортта ир гел пешерми. Шуңа күрә ул әллә нигә бер пешереп куя, мәсәлән, шулай бит инде аның нәрсәдер әйбәт килеп чыга. Хәтта ир хакы, хатын хакы аңлатканда шул ук эш, мәсәлән, хатын-кыз көн буе өйдә, көн буе балалар артыннан җыештыра, тәртипли, тегеләй итә, болай итә. Балалары мәктәптән кайта да өст, астын өскә китерәләр. Ә ир-ат кулына кадак белән чүкеч алып, нәрсәдер кагып куйды, мәсәлән, кем дә булса барыр сөртенеп егыла, аның эшләгән эше күренә. Шулай бит инде. Ә хатын-кызның ир-ат кич кенә, кич кенә кайтып керә, ир-ат кайтып керә, өй тагын асты өскә килгән, иртә белән чыгып киткәндә дә шул ук хәл шикелле, шулай бит, шуңа күрә хатын-кызның эше күзгә күренми. Менә монда да хатын-кыз көндәлек пешерә, пешерә, пешерә. Монда шуңа күрә аерып әйтергә ярамый. Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, хатын-кызларыбызны безгә күңелләребезгә тынычлык өчен яралткан икән, аларның пешергән ризыклары да, аларның әйткән сүзләре дә, аларның безгә игътибары да, ул безнең күңелләребезгә якын. Шулай бит инде, хәтта никадәр генә. Менә монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бер мисалын гына китерәсем килә. Бервакыт сәхабәләр белән шулай түгәрәктә утырганда, алар янына килә бер сәхабә һәм бер савыт белән виноград китерә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең каршына куя һәм көтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә дип әйтер? Пәйгамбәрбез алып берне каба да, Һәм елмая, шундый тәмләп ашый ул аны, һәм ашап бетерә виноградны, һәм бик тәмле булган дип биреп җибәрә. Теге сөенә-сөенә китә, шуннан сәхабәләр аптырап сорыйлар, Йә Расулулла, син гадәттә безнең белән бүлешә идең, нишләп бүлешмәдең дигәч, күрдегезме нинди бәхетле ул, ди. Әйе, ул сөенә, әйе, ул бит теге кош тоткан шикелле китте моннан, ди. Аның винограды әче иде ди. Аның винограды әче иде. Әгәр дә мин мин ди борчылдым, берәрегезгә биреп, кайсыгыздыр йөзен чытса, теге кешенең бөтен күңеле төшәр иде ди. Шуңа күрә менә ризыкны ашаганда да, хәтта инде теге тәмле дип ашау, бик әйбәт булган, бик яхшы булган дип ашау, ул инде теге күпкә үзең өчен дә, пешергән кеше өчен дә күпкә хәерле. Чөнки никадәр син шөкер итеп ашыйсың, шул кадәр Аллаһ Тәгалә сиңа аны бәрәкәтле итеп бирә, тәмле итеп, ләззәтле итеп бирә. Шуңа күрә Тагын бер әйтем бар бит әле, кешенең авызы да бозылып китә. Әйе, авыз да бозыла, чөнки гел теге тәмле ризык ашагангамы, кайбер ризыкларны теге кабул итмибез, кайбер ризыкларга теге ничектер чирканып карыйбыз һәм башкалар. Шуңа күрә ә ашарга булмаса нишлисең, мәсәлән, шулай бит, анда нәрсә булса да ашыйсың, анда агач кайрысын да ашыйсың һәм башкалар. Шуңа күрә Монда инде кирәк, менә һәрбер ризыкны ашаганда иң беренче Аллаһуммә барик ләнә фимә разактана ва кина азабаннар, Я Раббым Аллаһ, бәрәкәт бир безгә шушы ризыкландырган ризыгыңа һәм безне җәһәннәм газабыннан имин кыл дип дога кылабыз, шулай бит, яки инде иң гади бисмилла әйтеп уң кул белән ашыйбыз. Менә бу Аллаһка шөкер итеп ашау һәм нинди генә ризык син капсаң да, әлхәмдүлилләһ, бу ризык ул сиңа теге бер төрле ләззәтләнү әйберсе түгел, ә сиңа көч бирә тәнеңә. Ни өчен син ашыйсың? Ашауның да мәгънәсе бар. Син ашап, көч туплыйсың гыйбадәт кылу өчен, Аллаһка якынаю өчен. Син гамәл кыласың, синең балаларың, синең хатының, синең гаилә әһелләрең яки синең өстә булган, җаваплылыкта булган кешеләр, алар шушы син эзләп тапкан, син тырышып тапкан малны, ризыкны ашап, алар да намазларын үтәсеннәр, ягъни Аллаһка рәхмәт, шөкер йөзеннән шушы рәхәтлек белән, ягъни иминлек белән Аллаһ Тәгалә үзләренең рәхмәтләрен җиткерсеннәр өчен син шушыңа тырышасың. Ягъни кеше менә моны аңларга тиеш. Рәхмәт, Рәдиф хәзрәт. Икенче сорауга да күчик. Шундый сорау килеп ирешкән. Шундый хәлләр була. Танышы ризык пешереп алып килә, ә кемдер пешереп алып килгән кешене яратып бетермәү сәбәпле, бу ризыкка кагылмый да, бәлки җирәнә дә әле. Дөрес чишелешне аңлатып китмәссезме икән, хәзрәт? Аллаһның рәхмәте булсын. Беренчедән, бу инде күрше хакы яки туганлык хакы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәте, үзең ризык пешерәсең икән, шулпасын күбрәк сал, мәсәлән, әйе, ниндидер онын күбрәк сал, йомыркасын күбрәк сал да, мәсәлән, күбрәк итеп әзерлә һәм мохтаҗларга, фәкыйрьләргә, күршеләргә, туганнарга өләш, рәхим ит. Монда бит хикмәт менә шул туганлык җепләрен саклау, күрше хакларын хаклау, кемнеңдер күңелен күрү, мохтаҗ кешенең хәлен белү һәм башкалар. Ул, әлбәттә, булырга тиеш. Монда инде әйтергә ярамый теге, әй, минем ризыкны яратмыйлар, юк, алай түгел. Син ил, син бир. Ә кабул иткән кеше, син рәхим итеп кабул ит. Әгәр дә синең сәламәтлегең сәбәпле, мәсәлән, кыздырган ризык ашарга ярамый икән, син башка бер кешегә тәкъдим ит. Әйе, моннан рәхмәт әйтеп ал, шулай бит кабул ит. Ул бит тырышкан. Менә яңа гына без сөйләп киттек. Теге пәйгамбәр саллаллаһу виноградны кабул итеп алган бит, шулай бит. Ул аны тәмләп ашаган бит. Күршеңә чыгар, бир, каядыр берәр мохтаҗга илтеп бир. Ягъни, монда сиңа бирелгән ризык Беренчедән, бу Аллаһ Тәгаләдән сиңа бирелгән мөмкинлек. Ашыйсыңмы, ашамыйсыңмы, анысы синең эш. Әгәр дә тамагың ач икән, утырып ашыйсың. Ләкин бит, мәсәлән, син алучы гына түгел, бирүче булган дәвердә дә син нинди ният белән бирәсең? Әйе, нәрсә өчен бирәсең, мәсәлән, бирәсең, шушы кеше карыйсың, инде ул теге мохтаҗлыгы бар яки күрше буларак бирәсең һәм башкалар. Ә инде аннан баш тарту, ул бернинди кысаларга да сыймый. Бу инде әйткәнебезчә, бәлки кешенең, әйтик инде, Теге авызы бозылган дип әйтү тагын теге бик дорфа яңгыр инде, шулай бит. Ләкин нәрсә, бәлки гел тәмле ризык ашап, кайсы ризыкны ошатмавы мөмкин, шулай бит. Һәм әле тагын, мәсәлән, үзенең теге танышлары, белешләре, үзенең якын кешеләре кемнәрдер аңа ризык китергәннәр икән. Мәсәлән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәтта бервакыт инде үзенең хатыннары белән булганда, икенче берсе коймак пешереп китерә, мәсәлән. Ул бит инде коймак пешерә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне сыйлыйсы килә. Икенчесе чыга да бәреп җибәрә, чөнки аның вакыты түгел, шулай бит инде. Әйе, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә эшли? Ирлә дә, иелә дә шушы коймакларны җыеп алып, кире илтеп бирә, рәхмәтен әйтеп. Ягъни, сиңа килгәч, үз вакытында пешерерсең, ашатырсың, шулай бит. Менә монда да пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә эшли? Һәрбер ризык ул хөрмәткә лаек, һәрбер ризык ул пешерелгән икән, ул кадерләнергә тиеш, ягъни Аллаһ субханаһу ва тәгалә ризыкны әрәм-шәрәм итүчеләр турында әйтә, Инналлаһа ла юхиббул мусрифин, ягъни инде исраф кылучы, сарыф итүчеләрне, ягъни әрәм-шәрәм итүчеләрне Аллаһ субханаһу ва тәгалә яратмый. Шуңа күрә Әгәр дә ризыкны әрәм-шәрәм итә икән кеше, мәсәлән, әгәр дә ул аны ташлый икән яки нәрсә, чүпкә ташлый икән, ул вакытта, әлбәттә инде, бу кешедән Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте китергә мөмкин. Әйе, аны да уйларга кирәк, чөнки Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу хатыны Мәймуна радыяллаһу анһа бервакыт дөясендә утырып барганда ди, гранат ашап бара һәм бер бөртек гранат төшеп китә. Дөясеннән төшә дә теге бер бөртек гранатны эзли. Аллаһ Тәгалә золым кылучыларны яратмый ди. Золымлык хәтта шушыны әйтә, әгәр дә син ризыкны әрәм-шәрәм итәсең икән, бер бөртекне ташыйсың икән, бу да золымлык. Хәтта безнең әбиләр әйтә торган, менә мин кечкенәдән көтү көткәч үзем, авыл малае, безнең Беркайчан да теге басуда болай гына нәрсәдер ташлап калдырган булмады. Хәтта инде үзебезнең шушы көтүче сумкасының төбендә булган ипи валчыкларны без алып кайтып яки мал чиләгенә сала идек, яки үзебез шушыны ашап бетерә идек. Ягъни шуңа менә бер бөртек әрәм булмаска тиеш, бер бөртек тә ташланырга тиеш түгел. Хәтта безнең әбиләребез Аларның инде, теге алар сугыш күргән, ачлык күргән кеше буларак, һәрвакыт ике капчык сухари иң кимендә ул чормада ята торган булган. Менә ул кайчан алмашына торган булган? Менә яз көне бибиләр чыккач, ипине бер капчыкны алалар да, шуны җебетеп бибиләргә бирәләр, бер капчыгын яңадан сухари ясап инде әзерләп куялар. Менә ел буе сухари беркайчан да бетми торган була, чөнки Ачык килгәндә генә аны табып булмый торган була. Шуңа күрә менә булган ризыкның кадерен белик, нинди генә булуына карамастан, аны инде әрәм-шәрәм итмәскә тырышырга кирәк. Менә бу бик мөһим, бу бик мөһим. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәт, җирәнү, чиркану хисе кайдан барлыкка килә һәм аның белән ничек көрәшергә? Адәм баласының теге җирәнү, чиркану дигән кемнеңдер табигатендә бар. Мин аны төгәл генә, мәсәлән, теге аның буенча бәлки шөгыльләнүче докторлар бардыр инде, шулай бит. Ләкин мин аны ишеткәнем бар. Мәсәлән, мин мондый әйберне кабул итә алмыйм, мондый тәмне мин яратмыйм, монысын тегеләй итә алмыйм, монысын болай итә алмыйм. Кешенең организмы белән бәйле булырга мөмкин. Мәсәлән, кеше ашый алмый яки исен шушындыйның әйе, тоя алмый, теге яратмый, мәсәлән, һәм башкалар. Әлбәттә, бу һәрбер кешегә хас, моның теге куркыныч проблем түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бит Коръәндә нәрсә, нәрсә эшли? Безгә күрсәтә. Мәсәлән, турыдан-туры ачыктан-ачык әйтә, сезгә дуңгыз ите харам ди. Ләкин шуның янында бит Аллаһ Тәгалә сыер итен, сарык итен, Кош итен, мәсәлән, каз, үрдәк, чеби, шулай бит, ничә итне тезеп куя, шулай бит, балыкның төрлесеннән ашагыз, ди. Ләкин шушы дуңгыз итенә тимәгез, ди. Шулай бит, менә берне тыйды, калганнарын. Синең җирәнү хисең, мәсәлән, әгәр дә бар икән дә, кемнеңдер мөмкин инде, бу кеше пычраграк, мәсәлән, әзерли, шулай бит, әй, ашы, бу ниндидер ис ошамый һәм башкалар. Син рәхмәтең әйт, пәйгамбәр шикелле. Һәм икенчесе, менә Пәйгамбәр саллаллаһу ярата торган ризыклары була бит. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу сөт ризыклары ярата торган була, кабак ише ризыкларны ярата торган була. Мөфтиебез Камил хәзрәт бер үзенең вәгазендә дә шулай искә алган иде. Абу Ханифәнең укучысы Абу Юсуф, мәсәлән, ул ул бит инде казый булган кеше, шулай бит бер вакыт шулай мәҗлестә утырганда бер кеше әйтә, "Валлаһи, мин ди кабакны яратмыйм" ди. Шуннан Абу Йосыф күрә дә хезмәтчеләргә тегендә әйтә, сакчыларга инде, эләктерегез моны, ике ягыннан эләктерәләр, бу кеше аңышмый нәрсәгә эләктерделәр. Син аңладыңмы нәрсә әйткәнеңне, ди. Теге әйтә, юк, ә нәрсә әйттем, ни куркыныч әйбер әйттем мин, ди. Син әйттең, Аллаһ белән ант итәм, мин аны яратмыйм дип әйттең, ди. Юк, мин бит, ди, теге яратмыйм, чыннан да, ди. Син алай әйтергә тиеш түгел. Син әйтергә тиеш, мин кабакны яратам, ләкин ашамыйм. Мин кабакны яратам, ләкин ашамыйм. Сиңа кеше нәрсәдер китергән икән, әйе, каршыда. Бәлки җирәнәсең, бәлки арсың. Теге кешенең күңелен ник кайтарырга? Син әйт, мин бу ризыкны яратам, ләкин әлегә ашый алмыйм. Әйе, сәламәтлегем сәбәпле шулай бит. Яки мин тук, яки мин инде, мәсәлән, кайдыр мәҗлестә булдым һәм башкалар. Ягъни матур гына итеп баш тартырга була. Э, калдырып тор, мәсәлән, проблем юк, калдыр, э, я балаларга тәкъдим итәрмен, я башка кешегә бирермен. Э, монда бит матур гына итеп китерергә була. Шуңа күрә сиңа нәрсәдер килешми, анда бөтен кеше сиңа ярап бетми, ә кешенең хезмәтен аны күрә белергә кирәк. Бүген син кешенең хезмәтен күрмәдең икән, ул тырышкан, пешергән, әзерләгән, ул көнен багышлаган, ул каядыр базарларга барган, чыккан, йөргән, алган, җыештырган шуны. Ул ул оештырган шушыны, ул тырышкан бала. Ул бит инде җанын биргән, күңелен биргән. Бәлки беренче мәртәбә пешергәндер шулай бит. Әлбәттә, син аны үзең ашамасаң да, кара, шәп булган, исе тәмле моның, шулкадәр әйбәт булган бу. Әлбәттә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сыйфаты шушы, ягъни ул бер-беребезнең күңелен күрергә, бер-беребезне якларга, бер-беребезне менә шулай күңелен күтәрергә. Син бүген мактаны, бәлки ул бүген сиңа теге җирәнгеч күренсә дә, Ашап бетмәсә, иртәгә ул шундый тәмле итеп пешерер, шулай бит инде. Ул вакытта ул сиңа китермәячәк, әгәр син баш тартсаң, шулай бит. Шуңа күрә менә һәрбер нәрсәнең алды барның арты бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр дә кешене нәрсәдә дә булса гаепләсәң, үзең шушыны күрмичә бу дөньядан китмәссең, ди. Әйе, менә бу бик куркыныч. Әгәр дә син гаеплесең, менә син пешерә белмисең, син тегенди, син мондый дисәң, син дә шушы хәлгә калачаксың. Бер көнне сиңа да шушы ук сүзне әйтәчәкләр. Әйе, син дә шушындый ук булачаксың. Шуңа күрә кешегә фәкать уңай хисләреңне җиткер, аңа уңай фикереңне җитер, аңа аңа яхшы сүзләреңне җиткер, аңа матур сүзләреңне җиткер. Менә монысы бик мөһим. Рәхмәт, Рәдиф хәзрәт. Киләсе өченче сорауга да күчик. Ашау-эчү темасы буенча менә шундый сорау килеп ирешкән, Рәдиф хәзрәт. Өстәлдә ризык өелеп тора, ә тотып ашыйсы килми. Оят булып куя, ризык бар, ә ихтыяҗ юк бит. Заманында бер нәрсә булмаган, ачлык хөкем сөргән, ә хәзер кадерсезлек бар сыман. Күп ризык өелеп торуда, аны ашамауда гаеп бармы икән, хәзрәт? Ризыкның өелеп торуы ул кешенең әлеге дә баягы нәрсәдә, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә безнең ризыгыбызны без туганчы безгә язган, шулай бит? Шуңа күрә ул аны билгеле бер вакытта, билгеле бер урында, билгеле бер сәбәпләр белән безгә әкрен-әкрен бирә. Ул безнең гомеребезнең ахырына кадәр билгеләнгән. Шуңа күрә әби-бабайларның шундый әйтә торган сүзләре бар иде, Сиңа язган ризык теге тешеңне сындырып та керер дип әйтелгән, мәсәлән, һәм Кеше үзенә язылган ризыкны кабул итмичә, үзе сулыйсы һаваны суламыйча, үзе эчәсе суны эчмичә бу дөньядан китми. Шуңа күрә адәм баласының бер сыйфаты бар, нәпсе дигән, мәсәлән. Шушы нәпсе ул һаман күбәйтү, арттыру, һаман миңа гына, күбрәк һәм башкалар. Менә шушы нәпсегә ияреп китә икән адәм баласы, әгәр дә ул комсызлана икән, саранлана икән, шулай бит? Әлбәттә, ул миңа гына булырга тиеш, күп булырга тиеш һәм башкалар. Һәм сайлана, монысын ашыйсы килә, тегесен ашыйсы килә, монысын болай итәсе килә, тегесен болай итәсе. Шөкерсезлек ул күп вакыт китерергә мөмкин менә шушындый исрафка, әрәм-шәрәмгә. Э, ягъни ризыкны өеп кую, аны күп итеп әзерләү һәм башкалар, э, аннары ул аны чүпкә ташлау һәм башкалар. Менә Менә монысы бик куркыныч, менә монысы бик куркыныч. Шуңа күрә өстәлдә ризык өелеп торып һәм аңа ашыйсы килмәү, мәсәлән, тартылмау. Монда бит проблема теге ризыкта түгел, ә проблема синдә. Син, димәк, ашаган, синең тамагың тук. Әгәр дә синең тамагың ач булса, ашап алдың, ул сиңа җитә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Гайшә радыяллаһу анха сөйли, Өендә кырыгар көн учак кабынмый иде. Учак кабынмау, димәк, ашара пешмәү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм җиде хөрмә җимеше белән, ул теге суккари дип атала торган сорт инде, шундый зур, бармак кадәр, шундый юан ул. Шушы җиде хөрмә җимеше һәм зәмзәм суы белән яши торган булган кырыгар көн, ягъни ашарына юк. Бу бит инде нәрсәне аңлата? Шушы Җиде хөрмә җимешенә ул риза булып яшәгән. Иртә кич шушыны гына капкалый да, мәсәлән, суын эчә һәм шуның белән яши. Шуңа күрә безнең бит күз кызыга, ә ашказаны безнең күзебезнең размерлары кадәр түгел, ул кечкенәрәк, шулай бит, әйе. Шуннан килеп чыга, өйгә алып кайтасың, алып кайтасың, кайвакыт теге балалар да ашыйсы килми башлый, мәсәлән, теге балалар да, ой, моны ашыйсы килми диергә мөмкин. Шуңа ул өелеп тора, шулай бит, әйе. Шуңа ризыкны нәрсә? Әрәм-шәрәм итмәү кирәк. Менә монда ризыкны әрәм-шәрәм итмәү дигәндә, күп вакыт без күз алдына китерәбез нәрсәне? Э, бер төрле әрәм-шәрәм итү, ягъни аның бозылуы, аның ташлануы, аның чыгарып ташлануы һәм башка. Ә ризыкның бит әрәм-шәрәм ителүе, ул хәтта син артык ашавың да әрәм. Әй, артык ашавың да әрәм. Шуңа күрә менә монда теге әрәм диеп исраф итүең, ягъни бу да гөнаһка керә. Шуңа күрә э, ризык чама белән генә алынырга тиеш, ризык чама белән генә ашалырга тиеш. Һәрбер нәрсәнең үз чамасы бар. Э, һәм менә монда да инде шушы э, чаманы адәм баласы ул белергә тиеш һәм шушы чаманы адәм баласы ул тотарга тиеш. Монда чамадан артыкка чыгып китә икән, ул әлбәттә әрәм-шәрәм була, ул әлбәттә инде исраф була. Менә монда әлбәттә чаманы белү кирәк. Хәзрәт, узыну хисен туктатуның нинди ысуллары бар аның? Узыну хисен туктату фәкать шөкердә. Ягъни, әй, Аллаһ Тәгаләгә син шөкер итә белсәң, менә шушы булганына да, бер телем ипиеңә дә, мәсәлән, эчеп куйган суыңа да, әлбәттә, кеше узынуны әгәр дә азындырып җибәрә икән, ул моннан туктый алмый. Хәтта, мәсәлән, теге Бер хәзрәтнең матур итеп сөйләгән вәгазен ишеткән бар. Байлар инде хәтлек хәзер ди шул хәтлек узыналар ди. Хәтта, мәсәлән, Европада дуңгыз ияртеп трюфель дигән гөмбә эзләп йөриләр икән. Аның бер килосы 10 мең доллар теге пешереп әзерләп биргән трюфель гөмбәсе бер килосы 10 мең доллар. Алар ди урманнарда йөриләр, шушы гөмбәне эзләп теге. Инде бөтен нәрсәне ашап бетергәннәр, хәзер шушыны гына ашыйсылары килә мәсәлән. Шулай бит, кеше харамга тартылырга мөмкин. Менә шуңа күрә ризыкта булганын күрә белеп, менә шу кулыңдагы бер кисәк, бер телем ипиең, әлхәмдүлилләһ, шушы ипинең тәмлелеге, шушы ипинең нигъмәте, рәхмәте, әлхәмдүлилләһ, Һәм шушыңа шөкер итү, әлбәттә, менә бу узынуны адәм баласы теге туктатырга тиеш. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, адәм баласының нәфесен кабер балчыгы гына тутыра, ди. Әйе, инде кабергә барып яткач, шушы кабер балчыгы гына тутыра синең нәфесеңне. Шуңа күрә монда артык теге адәм баласы узынып китеп, үзенең теге нәрсә эшләгәнен, нәрсә ашаганын, нәрсәгә барачагын әгәр дә белми башлый икән, бу куркыныч кеше өчен. Бу бик куркыныч, чөнки теге чикләүләр бетә. Һәрбер кеше ул билгеле бер рамкада яшәргә тиеш. Ягъни Аллаһ Тәгалә куйган рамкалар бар, шушы рамкадан чыкмаска кирәк. Әгәр дә шушы тәртип рамкасыннан чыгасың икән, димәк, син азучы, син узучы, димәк, син инде бозыклыкка кереп китәсең. Шуңа күрә ризыкта да, башка әйбердә дә менә бу бозыклыкны булдырмау өчен Аллаһ Тәгалә безгә Коръәнен биргән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне җибәргән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм яшәп күрсәткән. Менә ул ничек яшәде, ул ничек ризыкны кабул итте, ул ничек шушы ризыкны күрә белде, ул ничек шушы ризыкка шөкер итте, без дә шушы формада инде яшәргә тиеш. Әлбәттә, хәзерге дөньяны без әйтәбез инде, без мул яшибез, без яхшы яшибез, без әйбәт яшибез дип. Нинди ризык кирәк? Кибет киштәләре сыгылып тора, Аллаһка шөкер. Менә Җәннәтнең бер почмагында яшәгән шикелле. Менә ул узынуны тагын бер әйберсен генә әйтәсем килә. Менә җәннәтне Аллаһ Тәгалә безнең өчен бар итте һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә дип сөйли? Җәннәттә кая телисең, шунда барырга була. Хәзерге көндә Мәккәгә барам дисең икән, билетың алдың, самолетка чыгып утырдың, хәтта бер көн дәвамында син Мәккәгә барып җитәсең. Америкага барасың килә икән, билетың алдың, Америкага барасың. Хәзер инде озакламый космоска да экскурсияләр ясый башлыйлар, шулай бит, әйе. Ниндидер нәрсәдер кирәк икән, мин инде теге кайсы бер кибетләргә реклама ясыйсым килми, ләкин телефонда баскалый да, шул иртәгә килеп җитте, анда өч көннән килеп җитә торганы шулмы? Юк, иртәгә килеп җитә торганы кирәк, шул иртәгә килеп җитә ул синең, әз генә өстәмә түли дә, шул менә нәрсәдер кирәк икән, килеп җитә ул, э, ризык кирәк икән, заказ бирде, кибеткә дә барып йөрисе юк, шулай бит курьер китерә дә, ишегеңә звонокка баса, ничә минуттан килеп җитә, 20 минуттан килә торганы озаграк, менә 10 минуттан килеп җитә, якын кибеттән алып килә, монысы свежий кирәк, моны телефоннан гына, ягъни җәннәт түгелмени? Кеше бер нәрсә эшләмичә дә, утыр өеңдә гыйбадәт кылып, Аллаһ Тәгалә әгәр дә теге башың эшли икән, сиңа финансалар китерә аласың икән, мәсәлән, нәрсәдер артык хәрәкәт кылмыйча, мәсәлән, Коръәнеңне укып утыр, сиңа акчаң килеп тора, акчаңа бөтен ашавыңа китерәләр, бөтен нәрсәне китереп бирәләр, өеңә дә китереп бирәләр, проблем юк, шулай бит. Ягъни без җәннәттә яшәмибезмени? Аллаһ безгә җәннәт әзерли икән, Без бит җәннәт өчен нәрсә бирергә тиеш? Без җәннәт өчен шөкеребезне, Аллаһны тануыбызны бирергә тиеш. Ягъни, менә шушы көндә без әгәр дә Аллаһка шөкер итүчеләрдән булсак, Коръәнне күп итеп укучылардан булсак, димәк, без теге җәннәтнең фильтрына эләккәч, аһа, җәннәттә бу яши алачак икән бит, әйе, бу җәннәткә лаеклы икән бит дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә безне җәннәткә кертерлек булсын. Ягъни без менә шушы булган нигъмәтләрне күреп, шуларга шөкер итеп, һичшиксез инде Менә азмыйча, тузмыйча, сез әйткәндәй, менә шушы рамкалардан чыкмыйча, ризык мәсьәләсендә дә, башка мәсьәләдә дә дөрес итеп яшәп, җәннәткә лаеклы кешеләр булу, менә безнең максат, Аллаһ бирсә. Бер хикәят ишеткәнем бар, хәзрәт. Гаилә башлыгы сөйли. Безнең гаиләдә бер кәчтерүл аш атна буена җитә. Ә кайбер гаилә аны бер көндә ашап бетерергә мөмкин. Гәрчә гаиләбездә дүрт кеше, мин, хәләл җефетем һәм ике балабыз. Аллаһ Тәгалә безнең гаиләбезгә шул бер кәчтерүл ашта бәрәкәт бирә, ди. Соравым да шундый иде, хәзрәт, ризыгыңда ничек бәрәкәт булдырырга ул? Ризыктагы бәрәкәт ул адәм баласының шөкере. Мәсәлән, кайбер кешеләр, алар әйтә, көн саен пешкән ризык, мәсәлән. Шулай бит инде. Теге дүрт кешелек гаилә бер кәчтерүлне Бер атна ашый икән, 8 кешелек гаилә ул кәстрүлне 3 көндә ашый килеп чыга. Шулай бит инде, әйе. Димәк, 16 кеше була икән, аларны көн ярымда ашап бетерә. Шулай бит, әйе. Менә әгәр дә шулай гади генә карасаң, ул кәстрүлне, мәсәлән, бу инде зур кәстрүлгә зур итеп ясый икән, э, һәм бер атна алар шуңа риза булып ашыйлар икән, шулай бит инде, ул э, аның эше. Ләкин бит э, ризык, менә ул сорауны әгәр дә былайрак карасак, хәзерге көндә менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм заманында ничек булган, иртәгә нәрсә ашыйсын белмәгән. Иртә белән ашый, бүген кичкә нәрсә ашыйсын белмәгән. Гайшә радыяллаһу анһадан сорый, Я Гайшә, ди, безнең бүген ашарга бармы, ди. Юк, Расулаллаһ, бүген ашарга юк безнең, ди. Алайса мин уразага керәм, ди. Хәзерге көндә менә без бит инде авыл хәзрәтләре, без теге үзебез Кукмарадан булгач, анда авылларда йөрибез, мин инде авыл кешесен әйтәм, менә кайсыгызның базында теге кыш чыгарлык бәрәңге юк, бөтен кешенекендә бар, шулай бит? Кайсыгызның өйалдысында теге бер капчык песок белән бер капчык он тора, бөтен кешенекендә бар. Ничә банка компот, ничә банка анда кыяр, теге кыярлары, помидорлары тозлап куйган. Бөтен кешенең запасы бар, теге андый нәрсә инде юк, теге менә бүген нәрсә ашыйк микән дигән әйбер юк бер караганда, шулай бит? Шуңа күрә менә монда теге кеше, әгәр дә ул бер кәчтрүл дип әйтәбез икән, менә шул бер кәчтрүл ашы, әлбәттә, аның, мәсәлән, күпмегәдер җитә, бәрәкәте бар һәм башкасы бар. Ә кемнекедер ул, мәсәлән, пешерә дә утырып эчәргә мөмкин. Шулай бит инде, аның бирергә маллары да юк һәм башкалар. Менә авыл кешесе ул яктан карыйсың, Аларның инде ризык теге үзе ашый, үзе ашамаса мал ашый, шулай бит барыбер бер бөртеген дә әрәм итмичә, алар инде исраф итмичә, шулай иттереп теге һәрбер бөртеген кадерләп тотып яшәргә тырышалар. Ә менә монда теге кемнекедер ризыгы җитми икән, ул аның зарлануы сәбәпле. Әйе, менә җитми, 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 зарлану. Менә зарлану ул кешене фәкыйрьлеккә китерә, зарлану ризыкның бәрәкәтен ала. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вә лә ин шәкәртум лә әзидәннәкум, вә лә ин кәфәртум инна газаби ләшәдид". Шөкер итсәгез, арттырып бирәм, ди, әгәр дә зарлансагыз, минем газабым көчле, ди. Шуңа күрә менә монда шөкер итә икән, менә ул бер кәстрүленә шөкер итә, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирә. Ә теге шөкер итми, алар аны шылтыр-шылтыр ашыйлар, теге ашаган шикеллек тә түгел, ризык та юк шикеллек, шулай бит. Менә, менә ул теге адәм баласының үз-үзен тотуыннан һәм Аллаһ Тәгаләнең менә шушы бәрәкәтен китерергә тели икән, шөкер итсен кеше. Менә бөтен хикмәт шунда. Рәхмәт, Рәдиф хәзрәт. Киләсе сорауга да күчәбез. Шулай ук исраф темасына кагылган сораулар тезелеп китә инде монда. Бер танышым кибеттә сакчы булып эшләгән. Куллану вакыты чыккан икмәкләрне чүплеккә ташлыйлар. Шул вакытта шулкадәр йөрәгем әрни иде, дип сөйләде. Артык калган азык-төлекне нинди дөрес урнаштыру юллары бар икән, хәзрәт? Аллаһның рәхмәте булсын. Әйе, бик кызыклы. Ул, ул мәсьәлә менә шәһәр кибетләре генә түгел, хәтта кайбер балалар бакчасы һәм мәктәпләрдә дә шул күзәтергә туры килә. Бу инде әлеге дә баягы менә алдагы сораулардагы кешенең ризасызлыгы, кешенең шөкерсезлеге, кешенең уз, теге узынып яшәү, азынып яшәве, бозыклыгы сәбәпле дә килә. Мәсәлән, безнең әбиләр, алар әгәр дә ипи әз генә Монда срогы чыгу гына түгел, күгәреп киткән булса да, шул күгәреген кисеп, анысын малларга ташыйлар. Ә монысын без кисеп, шуны ашый идек. Аннан әз генә күгәрек тәме килсә дә, ул бик тәмле ипи, мәсәлән, чөнки башкасы юк аның. Яки алар аны ничектер теге әзрәк парда тотып алалар, яки бераз кыздырып алалар, мәсәлән, шулай бит. Һәм ул инде теге икенче тормышын ала да, син ашап та куясың килеп чыга, шулай бит. Ә монда кибетләргә хәзерге көннең, мәсәлән, адәм баласының Менә азынуы, бозыклыгы шуны күрсәтә. Датасы, срогы, кибеткә керә, свежиймы, тотып карый, шулай бит теге алмаларны тоткалап карый. Өелеп тора торган иде кибеттә алмалар. Шушы алманы һәрбер кеше килә дә һәм ул актара, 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 актара. Өстән генә җыеп алмый, ул аны актара, һаман эчтән нәрсәдер эзли, һаман теге аңа әйбәте кирәк, яхшысы кирәк. Менә шушыңа китереп җиткерә. Димәк, срогы чыкты, ташларга кирәк. Шулай бит, әгәр дә калдырсаң, монда хәзер закон таләпле кемдер судка бирә, аның белән сине штраф салалар һәм башкалар, һәм башкалар. Шушыңа китереп чыгара. Бу муллык. Әйе, бу муллык, бу җитешлек, ягъни кеше җитеш яши, яхшы яши, шуны күрсәтә. Хәтта ризыкны да без инде ташлаудан чирканмыйбыз килеп чыга, шулай бит. Хәтта, мәсәлән, үзебезнең Кайбер балалар бакчасы, мәктәпләрдәге теге пешекчеләрдән ишетергә туры килә. Без ди ризыкны алып чыгып контейнерга ташыйбыз чүпкә. Без аны башта өйдә алып кайтадыр идек, малларга ашатадыр идек, әрәм булмасын өчен ди. Әти-әниләр килеп безнең өстән шикаять яздылар. Менә ризыкны, балаларның ризыгын үзегезнең өегезгә ташыйсыз дип әйтеп ди. Балалар бөтенесе ашамый. Алар ашап бетерми. Әйе, без ди, шуңа күрә хәзер өйгә алып кайтмыйбыз, ташларга мәҗбүр булабыз. Әйе, менә кибет булсын, башка өлкәдә булсын, менә шушы азгынлык, әгәр дә кеше ди, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә әйтә, кәллә иннәл инсана ла ятга ар рааху истагна ди Галәк сүрәсендә. Юк ди Аллаһ Тәгалә менә кырт кисеп әйтә, кеше иркенлеккә чыккач аза башлый ди. Берничә итеп ул менә кеше иркенлеккә чыкты. Ипидә иркенлек, кибеткә керәбез, так Бу Пекарняныкы ошамый, менә монысын ашарга кирәк. Әйе, менә бу ипи ошамый әле миңа, менә мондыйрагы кирәк. Тәк, миңа менә монысы йомшаграк түгел, мондыйрагы кирәк. Шулай бит? Бу нәрсә? Бу күрсәтә, беренчедән, сайлау мөмкинлеге бар. Шулай бит? Әйе, әлхәмдүлилләһ, бик әйбәт. Ләкин нәрсә, менә шушы күп әйбер, менә болар китереп чыгара исрафка. Әйе, болар, моны нәрсә генә дисәк тә, бу безгә бирелгән, бер караганда без хәзер яшибез, о, шундый нигъмәттә яшибез дип, ләкин без бик зур сынауда яшибез. Менә бу Иркенлек бик зур сынау. Монда кеше кеше белән бер-берсен күрә алмый, бер-берсенә теге ачу белән карый, бер-берсеннән риза түгел, бер-берсеннән теге адәм баласы теге аның ризыгы болайрак, ул тегендә ашаган, ул монда ашаган, ул тегеләй әйткән рестораннарда ашауларын төшереп куялар, мәсәлән, мондый әйбер ашадым, тегендә әйбер ашадым, тегеләй әйтте, монысының ашыйсы килә, ул димәк теге аның өстендә өстәлдәге ипи аңа кызык түгел, аңа тегенди ипи ашарга кирәк, мәсәлән, аңа Өстәлдәге теге чәй тәм түгел, мондый чәй эчәргә кирәк, шулай бит. Менә бу нәрсәгә китерә теге ризыктан адәм баласын ризасызлык моңа. Шуңа күрә менә без аның беренче чаткыларын күрәбез, шушы кибетләрдәге ипиләрне чыгарып ташлау. Әйе, кибеттәге ризыкларны чыгарып ташлау, шулай бит, әйе. Хәтта кайбер кибетләрдә элегрәк әйтәләр иде, инде ул чыгарып ташлаган ризыкларга чират торучылар бар дип, мәсәлән. Ләкин алар да бетеп бара әкренгә, ягъни алар да бетеп бара. Димәк, кеше нәрсә? Яхшы яши башлый. Ә киләсе заманда инде кеше тагын да теге яхшы яшәү сәбәпле, әгәр дә шөкер итми икән, башкаларның хәлен белми икән, мәсәлән, әйтик, ул тәртип ничек башкарыла? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тәртибе болай, әгәр дә син үзең яхшы яшисең икән, син үзеңнең күршеләреңне кайгыртырга тиеш. Күрше ул кем? Хәтта кайбер хәдисләрдә әйтелә, 40 өй уң якка, 40 өй сул якка, 40 өй артка, 40 өй алга. Монда теге шәһәр квартираларын күз алдына китерсәң дә, син целый бөтен подъездыңны кайгыртырга тиеш, домыңны кайгыртырга тиеш килеп чыга. Син белергә тиеш, гади генә бу әйтелми теге бөтен кешене, син белергә тиеш, синең анда бер мохтаҗ яши. Син бар, ишеген шакыр, шулай бит, әйе. Карагыз әле, әгәр дә мин сезгә ризык китерсәм, нәрсә эшләр идегез микән? Ой, рәхим итеп, әйбәт булыр иде, шулай бит, шөкер итеп кабул итер идек. Китердем, мә, сезгә бирәм әле түгел, юк. Сора, рөхсәт сора, әй, әйбәт булыр иде, менә үзем пешерә алмыйм, шулай бит. Ике, мәсәлән, өчпочмак пешердең син, ике таба пешер дә, берсен аңа илтеп бир, шулай бит инде, әйе. Шулпа пешердең, Ике тәлинкә яса да инде берсен аңа илтеп бир, шулай менә бер кәстрүлә сез әйттегез бит, шуның шикелле. Менә бу адәм баласы кайгыртырга тиеш үзенең авылдашларын, үзенең шәһәрдәшләрен, үзенең урамдашларын. Син белергә тиеш, кем синең мохтаҗ, кем синең нәрсә. Хәтта менә үзебезнең районда мәчетләр белән эшләгәндә хәзрәтләргә дә шулай дип әйтәм. Үзегезнең мәхәлләгә йөрүчеләр белән барлагыз, ягъни хәзрәт үзе генә түгел, һәрбер урамнан бар ничәдер кеше йөри килә бит инде. Алар үзләренең күршеләрен яхшы беләләр, барласыннар. Ул теге үзең яхшы яшәгәч, үзеңнең күзеңдә теге майлар булгач, кешенекен күрмәскә мөмкинсең. Ләкин менә монда инде син күрергә тиеш авылыңдагы мохтаҗларны бөтенесен, бөтенесен, бөтенесен барлап. Менә Шәһәрләрдә инде приют человека дип тә эшлиләр, мәсәлән, шулай бит, мохтаҗларны ашату, ярдәм мәчете дә, мәсәлән, теге ризыклар әзерләп тарата һәм башкалар, ягъни мохтаҗларның хәлен белә. Мөфтиятебез тарафыннан шактый гына зур эшләр эшләнә, Аллаһка шөкер, инде хәзрәтләребез тарафыннан, башка дин әһелләре тарафыннан да ул күрелә, шулай бит. Ләкин менә бу һәрбер кешенең күңелендә булырга тиеш. Бу бит теге билгеле бер Җәмгыятьнең, мәхәлләнең, мәчетнең генә түгел, ә һәрбер кешенең күңелендә башкаларны кайгырту булса, безнең ипиләребез ул контейнерга барып җитми. Хәзрәт, җавапларыгыз өчен рәхмәт, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Кукмара районыннан безнең студиябезгә кадәр ерак араларны якын итеп килеп, тамашачыларыбыз биргән сорауларга җавап биргәнегез өчен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте насыйп булсын. Әле шушындый күңелле очрашулар, иншаллаһ, насыйп булсын иде дигән теләктә, сезнең белән саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Ва алейкум әссәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Насыйп булсын, амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, исегезгә төшерәм, бүгенге тапшыруда сорауларыгызга җавап бирде Кукмара районы имам-мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиев. Әгәр дә әле киләсе тапшыруларга сезнең сорауларыгыз калган икән, хәзерге мизгелләрдә телевизор экраннарында күргән электрон почта адресына аларны юллый аласыз һәм, иншалла, хәзрәтләребез бәйнә-бәйнә аларга җавап кайтарыр. Ә мин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип иншаллаһ саубуллашам, Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!